Сагынганда балам, сине күккә карап, күңелем белән һаман көтәмен. Кайтырсың кебек яннарыма балам, дуга кылып сине көтәм мин. Йыракларга очтың инде хәзер балам, Ходаема уң кул булырсың. Фәрештәләр канат каккан чакта һәр кич сайын яныма кайтырсың. Хәлем белеп, тынычланып, тагын балам күккә очарсың. Аннары күккә ашып, безнең өчен дуга кыларсың. Үтә көннәр, тик үтми шул менә, үтми бара төннәре, сагынуга һичбер чыдап булмый. Күңел көтә сине, өзелә бәгырьләре. Тешләремә керсәң әгәр балам, тынычланып, күкрәгемә кысып йоклармын. Таңнар аткач балам, син күрсәткән изге сукмаклардан мин тагы да алыга атлармын. Шушы әрнүле, сагынулы сүзләр белән башланган мәрхүм милләттәшебез Навматуллин Ринат Үмәр улына багышланган хәтер хаты. Инде 2 елда 6 ай тулды баламның мәңгелеккә китеп барган иң кара гомер көне бездән. Бахтиевка авылында яшәп килүче Кадырмятовлар гаиләсе, без, әтисе Хәнәфи Сәлимҗан улы, әнисе Рәхилә Муртазовнаның бик яратып һәм көтеп алынган балабыз булып, улыбыз дөньяга аваз салган иде. Шук һәм шаян улыбыз тырышып мәктәпне тәмамлап армия сафларына алынды. Анда да балабыз сынатмыйча намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Хезмәт юлын Бахтиевка авыл хуҗалыгы кооперативында башлап җибәрде. Үз тормыш юлында авылыбыз кызын очратып матур гаиләсен кырды. Киләчәккә якты өметләр баглап, беренче кызлары тугач Сызрань шәһәренә күчеп киттеләр. Озакламый аларның гомерләрен бизәп, икенче татлы кызлары туды. Бар көчен, саулыгын ул гаиләсенә биреп, чын мәгънәсендә хуҗа булып, аларны барлыкта яшәтергә тырышты. Шуңа да яшәргә дип, алга карап, күп хыяллар кырып, максатлар куйды. Шәһәр җирендә дә ул 65-нче номерлы маршруткада эшләде. Хезмәттәшләре арасында тәвәккәл, тырыш, акыллы булуы белән аерылып торды. Шуңа да аны күпләре хөрмәт итте. 2020 елның җиләкле июль айы безнең балабызны мәңгелеккә тартып алды. Иртә белән хушлашып, ул гадәттәгечә эшенә чыгып китте. Үзенең рейска чыгу чиратын көтәр өчен ул ял итәргә дип, эссе көнне 5 минутка башын куя. Әмма әлеге татлы йокыдан аны янәдән уятып ала алмыйлар. Йөрәк дигәннәре кызганмыйча, яшь чәчәкнең гомер укларын туктатып үзә. Гомерлеккә ялгыз итеп сөйгән хатынын, 16 һәм 7 яшьлек 2 баласын ятим калдырып китә. Бу хәбәрне ишетү безнең йөрәкләргә аңлатып та бетермәслек тирән яра салды. Күпме генә миебез әлеге хәбәрне кабул итсә дә, йөрәгебез кабул итмәде. Юк, ышанасы килми. Әле һаман балабыз туган өйгә кайтып, әллә кайдан елмаеп, әткәй, әнкәй дип эндәшер төсле. Тәрәзәдән күзләр алмыйча әле дә көтәбез, тик бушка икәнен аңласак та. Бала югалту кайгысын татыганнарга олы сабырлык, ә күрмәгәннәргә аны бер кайчан кичермәскә телибез. Үз балаларын үзләре үстереп, матур яшәсеннәр иде барсы да. Бәйет язам, дуслар, бәйет язам. Күңел сыкрый, ага яшьләрем. Әй Ходаем, шушы дөньяларда нигә икән бик аз яшәдем. Сөйгән хатыным, балаларым калды. Әни калды, әти, туганнар, дус ишләрем калды, туган йортым. Бар да миңа якын булганнар. Бар да калды инде. Китеп бардым кайтмас җирләргә. Барлык дуслар килде, туганнарым, якыннарым мине җирләргә. Әни бәгърем, үзәгеңне йөзеп, бер тегең китте күкләргә. Минем үлем ачы хәсрәт булды.
авыр кайгы булды күпләргә. Балаларым, сабыларым минем, ни хәл итим сездән, мин киттем. Әҗәл дигән явыз мине алды, җаныларым сезне ятим иттем. Сөйгән җаным, бер үк сабыр бул, авыр сиңа минсез, күңелсез. Җәйләр җиткәч каберемә кайтып, болын чәчәкләре куярсыз. Эх, балалар, мин эшләгән юллар, бар да калды гөлләрем. Шаба-шаба эшләп йөргән булдым, булган икән актык көннәрем. Өстәл яннарына җыелырсыз, минем урын инде буш булыр. Шуны күреп газиз әнкәемнең инде тагын мөлдерәп күңеле тулыр. Әни җаным, мине сагынганда кысып сөйсин минем кызымны. Шул чагында күз алдыңа китер сөям диеп син үз улыңны. Язмыш, тәкъдир, аннан соң кем узган, миңа язган иртә китәргә. Үзәкләрен өзеп сабыларның, хатынымны да тол итәргә. Юк, мин ташламадым сезне, бары бер үләсе, тормыш бер генә бирелә, бары бер гүргә керәсе. Шушы бәетемне укыганда, яшьләр төшәр сезнең тәгәрәп, кемдә исләреңә төшәрмен мин, әй хатыным, җаның телгәләп. Кылыгыз сез миңа дугаларны, миңа монда бары шул кирәк. Исән сау бул җаным, әтияни, балаларга сез бит зур терәк. Бәет тәмам, мин дә башка булмам. Китеп бардым, Аллаһ язмышы. Әллә инде язмыш шаяруы, әллә инде тәкъдир ялгышы. Мәрхүмебез истәлегенә Кадерметовлар гаиләсе әнисе Рәхилә Муртазовна, әтисе Хәнәфи Сәлимҗанович, апасы Лилия Умәровна, тормыш иптәше Рамин, уллары Алмаз алдагы җырны да яңгыратырга сыралдылар. Аңа дуга булып бары бирешсен иде. Günlerim, dünlerim, düşlerim, inlerim bir mizgil içinde butaldı. Ernetip anamını, izgelep canımını, yüreğim мәңгілік utaldı. Хушинде хуш балам, бәкіл бұл бағалмам. Yüreğim sağıştan izile, Ernüge düz almayım, Koylardan kış alayım. Salkındır güz nurum gürlerde. Huşinde huş balam, Bekil bul bağalmam. Yüreğim sağıştan izile, Ernüge düz almayım, Koylardan kış alayım. Salkındır güz nurum gürlerde. Yazmışның sınavın, Sikelde yolların, Nişikler sığılmay üterge. Nik bolay aralap, Yürekni yaralap, Balamna uğurladın göklerge. Huşinde huş balam, Bekil bul bağalmam. Yüreğim sağıştan izile, Ernüge düz almayım, Koylardan kış alayım. Salkındır güz nurum gürlerde. Kuş balam,
Üzgендей уйларым, күңелем кылларым, акарлар түшәде каберең. Тик жаным жаласын, инде син тыймыйсың, шуңа да өзелә үзәгем. Хуш инде, хуш балам, бәхил булып алмам, йөрәгем сагыштан өзелә. Әрнүгә төз алмыйм, кайлардан көч алыйм, салкындар күз нурым гүрләрдә. Салкындар күз нурым гүрләрдә.